Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Чита татарлары бүгенгесе һәм киләчәге. Татарлар җитәрлек шәһәрдә. Аны уже вакыт белән шулай телләрендә онытканнар, диннәрдән онытканнар. Теләүчеләр күп, бина кечкенә, Самарадан сюжет. Каминерлар җитми, балаларга кичен соң кайтырга икенче сменадан соң. Юкаминда дин гыйлеме, Удмуртиягә юлыбыз. Ишекләр ачып, намазлар, җомга намазларын уздырабыз мәчетләребездә. Мәчетләр ачучы ханым, Кемерово өлкәсе. Ышанасызмы, ышанмыйсызмы? 2 көн йөрдек мулла эзләп. Югаттык бөтен динне дә, муллаларыбызны да. Нурсултанның остаз әркәнчесе. Ювелир для меня это теперь моя профессия основная. Я думаю, что не поменяю уже до конца своей жизни. Әрәкәйдә аккалфак эшчәнлеге. Костюмнарны мин үзем куям. Калфаклар басам. Читада яшәүче татарлар турында сөйләүебезне дәвам итәбез. 2010 елгы җанисәп вакытында алар төбәктә 6000гә якын иде. Быел бу саннар үзгәрергә мөмкин. Бу хакта безгә Байкал аръягы мөфтие Алмаз Сәләхов сөйләде. Моның сәбәпләре төрле. Беренче чиратта социаль-икътисади тормышның түбән булуы халыкның төрле шәһәрләргә күченүенә китерә. Башка сәбәпләр дә бар. Айзат Шәймәрданов Читада милли тормышны өйрәнде. Да бар татарлар күп. Адым сайын татарны күрәм. Бер татарны табам күрәм, мәсәлән, Сантик манда татар или берәр абзыймы татар. Әйтерсең, ярты Чита татар. Ильяс Кадыров Читада татарлыкны эзләүче татар. Монда ул 3 ел яши. Үзе Татарстанның Лаеш районыннан. Монда мәчет имамы булып торам. Читада татарлар күп, ләкин телләрен онытып баралар ди ул. Алар белән шөгыльләнүче булмагачтын, кулын сызганып алар белән шөгыльләнүче булмагачтын. Шуңа күрә Активистлар күпме? Активистлар юк. Бар. Мин теге дөресен сөйләйм инде, теге мәсәлән, булганын сөйләйм. Читада татарлар аерым урынны биләп тора дип әйтергә була. Равил Гыйниятуллинны гына искә алу да җитә. 1996 елдан 2013 елга кадәр бу төбәкнең губернаторы булып торды. Бүген дә шушында яши. Фәрит Бигзаев, Чита институты директоры, профессор. Сөргөн татарлар гасырлар узгач хакимияткә кадәр күтәрелә алган. Ләкин милли тормышны карасаң, артык сөенерлек күренешләр белән мактанып булмый. Революцияга кадәр татарларның бер урында тупланып торган яшәү системасы совет елларында җимерелә. Татар бистәсе турында сөйләгән идек. Нәтиҗәдә бүген катнаш никахлар күп, татар телен оныта баралар. Здесь люди в основном ссыльные. Понимаете? Они побитые жизнью капитально, напуганные. Вот. И, скажем так, малоинициативные. Ну, по крайней мере, как я начал заниматься этим, 96 год. Вот. Мы пытались объединять. Татар очень много окликнулось, старались. Там. Мы даже начали проводить здесь сабантуи и проводили регулярно, в течение 5. В силу того, что это было не востребовано в течение 70 лет практически. Понимаете? Вот. Это плюс ко всему жесткое вот это давление. Понимаете, оно сказалось, и люди в большинстве своем разговаривать на татарском языке не умеют. Мәчеткә дә татарлар азрак йөри. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям нам говорит, чтобы мы частенько посещали кладбище. Дини тормыш турында аерым сөйләрбез әле. Ни дисәң дә, бу Читадагы бердән-бер рухи мәдәният учагы булып тора. Шәһәрдә бүген даими эшләмәсә дә фольклор ансамбле оешмасы эшли. Ләкин гомумән алганда татарлар саны биредә кимүгә таба бара. Бу халыкның яхшы тормыш эзләп күпләп Байкал аръягыннан китүе белән бәйле. Отсюда, как правило, да, многие уезжают в другие регионы. Вот сам уезжал в Республику Татарстан, вот вернулся тут по семейным там вопросам. То есть, планирую вернуться туда обратно, в ближайшее время. Татарстан хотите? Обязательно, конечно. А почему здесь не хотите остаться? Здесь, во-первых, уровень жизни очень даже плохой такой, так откровенно скажем, да. Исрафил Аглиевның бабалары репрессия чорында Мамадыш районыннан шушы якларга сөрелгән була. Социаль-икътисади торыштан тыш Читада миллилекне саклау кыен ди ул. Гәрчә үзе булай да татарча белми. В любом случае будет здесь татарам тяжело. То есть даже многие обратно просто уезжают, да, к своим корням, пытаются, вот как я там, допустим, уже, то есть изучать, да, ислам такой, какой он есть, то есть,
быть праведным в жизни. То есть здесь это все равно тяжеловато сделать, что город сугубо такой уже, как бы, саморазрушающийся. Читада татарларның саны күп түгел, якынча 5000 тирәсе генә, ләкин аларның йогынтысы бөтен Байкал аръягына таралган. Бу 2010 елгы саннар. 2002 елдагы җанисәп буенча төбәктә 9000гә якын татар яшәгән, 3тән 1 кимегән дигән сүз. Ә соңгы җанисәптән соң инде 10 ел узды һәм бу Байкал аръягы өчен күп нәрсә хакында сөйли. Төбәк мөфтие сүзләренчә, киләсе халык санын алуда татарларның саны 2 тапкырга кимергә мөмкин. Мәсәлән, Иркутск ягын карасак, Иркутскида 10 мең или 15 мең тирәсе иде, бүгенгесе көндә 10 мең уже. Улан-Удыда 8 мең иде, 5 меңгә якын уже әзәя. Якыннан. Монда 5 мең иде, или 5 мең иде, уже 1800 булачак дип фаразлана. Сәбәбе нәрсәдә? Ну, без сезнең күргәнегезчә күпчелек авылларда булдык. Халыкның әйтүенчә буенча бүгенгесе көндә яшьләргә перспектива, яшьләр үзгә төрле перспективаларны карыйлар, кайда яшәргә җиңелрәк, кайда бәяләр арзанрак, кайда укырга мөмкин, кайда социаль сфера тагын да әйбәтрәк ничек әйтергә үзләшкән. Шул якларны карап, кемнәрдер Иркутскига китә, кемдер Новосибирскига китә, кемдер Мәскәүгә китә, кемдер Казанга китә. Читада татарлар яшәгән һәм яшәячәк. Без Нойлә Исмәгыйлова гаиләсендә, аңа 80 яшь, Үзбәкстанның Термеш шәһәрендә туып үскән. Башта фельдшер, аннан рус теле укытучысы булып эшли. Термеш шәһәрендә татарлар күп булмый. Они мәтим сөйләшәйдек же, әбием бар иде, постоянно сөйләшәйдек, татарча сөйләшәйдек. Нойлә ханым Читада 10 ел яши. Кызы Диләрә белән шушында көн күрәләр. Башка балаларының гаиләләре катнаш никахта, ләкин аларга да татарча өйрәткән. Алар бөтен сынаңнылар, и унакалары, и унукимай. Бөтен татарны бик яхшы, татар телен бик яхшы аңлыйлар. Но также вот сөйләшә алмыйлар. Безнең каныбызда татар каны, ага. Иң шунды безнең өчен это, ну, все. Җаныбыз белән, каныбыз белән без татарлар. Иң мөһиме, гореф-гадәтләрне киләсе буынга тапшыру ди. Аларның балалары да, оныклары да бүген татар аш-суы осталары. Бездән Татарстанда җитештерелгән таба, бу кыймак өчен махсус эшләнгән, безнең Татарстандагы Кукмары җитештергән шушындый кыймак табасы сезгә бүләк итәргә рөхсәт итегез. Чөнки сез ашарга, пешерергә бик яратасыз, бигрәк тә татар аш-суларын. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Айза Шаймарданов, Татарлар, Чита. Самарадагы яктылык мәктәбен саклап калырга һәм бинасына янкырма төзергә кирәк. Әлеге өлкәдә яшәүче татарлар шундый теләк белдерә. Узган гасырның 90-нчы елларында барлыкка килгән уку йортында татар теле һәм әдәбияты укытыла. Яктылык мәктәбендә белем алырга теләүчеләр саны елдан-ел арта. Уку йортының бинасы аларны хәзер үзенә сыйдыра алмый башлаган. 2 сменага бүленеп укырга туры килә. Бинаны зурайту мәсьәләсен хәл итүдә булышуны сорап, Самара татарлары Бөтендөнья татар конгрессына мөрәҗәгать итте. Башкарма комитет җитәкчесе Данис Шакиров белән берлектә узган очрашу киләсе репортажда. Яктылык мәктәбе укучылары кунакларны әнә шулай күңелле итеп үзебезчә каршы ала. Кайбер фәннәрне тирәнтен өйрәтүче уку йортында татар теле һәм әдәбиятына игътибар зур. Биредә татар мөхите сизелә. Балалар да мәктәпләре хакында яратып сөйли. Татар теленә биергә, шигырьләр матур иттереп сөйләргә. Аннары дин турында өйрәнәбез. Туган телегезгә мәхәббәт ничектер монда үзгәрәме? Үзгәрә. Үдә сөйләшкәнең ул бер, вот, например, мәктәптә сөйләшәсең, анда барыбер яхшырак сөйләшәсең, теге әдәбият телен өйрәнәсең. Кызлар җырларга, биергә яратса, егетләр бил алышуны хуп күрә. Уңышлары да бар. Көрәш буенча ярышларда җиңүләр яулыйлар. Чемпионы Самарской области по борьбе на поясах, по национальной борьбе креш. Без алар белән дә гурланып торабыз. Мәктәп эшчәнлеге белән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров танышты. Залда аны укытучылар, татар оешмалары җитәкчеләре, әтияниләр көтә иде.
Бинаны зурайту мәсьәләсе белән биредә инде күптән шөгыльләнәләр. Мәктәп янындагы бер корылма да бирелгән. Кабинетлар җитми, икенче смена быел оештырдык бит инде. Балаларга ерак йөрергә, ерактан киләләр. Кичен соң кайтырга икенче сменадан соң. Әлбәттә, менә бу тагын бер бина безгә бик кирәк. Мәсьәләне хәл итүдә Татарстан ярдәме кирәк ди Самара татарлары. Башкарма комитет җитәкчесе Даниш Шакировтан үтенечләрен Татарстан җитәкчелегенә җиткерүне сорыйлар. Безнең ул мәсьәлә буенча менә ачыклык кертелгән, проектный сметный документациясе ясалган. Без бу мәсьәләне җитәкчелеккә дә әлбәттә инде җиткерәчәкбез. Һәм безнең Татарстан белән Самара өлкәсе арасында аерым килешү дә бар. Шул килешү нигезендә Мәгариф өлкәсе аерым күрсәтелгән. Шушы килешү нигезендә дә без инде алга таба билгеле бер адымнар белән федераль үзәк белән дә бергәлектә билгеле бер программалар аркылы бу мәсьәләне уңай хәл итәчәкбез дип мин сезгә инандырам. Туган тел сагында торган әти-әниләргә яктылык мәктәбенә рәхмәтен җиткереп, Даниш Шакиров татар китапларын алу өчен сертификат та тапшырды. Татарлар гамәл стратегиясе кысаларында уздырылучы чаралар хакында сөйләде. Максатлар бер, теләкләр уртак. Бергә булганда яктылык мәктәбе дә Самара татарларының өметен, ышанычын аклап, киләчәктә үз нурын берничә буынга сибәр. Энҗи Шәһиддинова, Рафик Мулаянов, Татарлар, Самара. Кышның зәмһәрир салкыннары журналистларыбызга иҗади сәфәрләргә чыгарга киртә була алмый. Удмуртиядәге хезмәттәшләребез республиканың төньягындагы Юкамин районында булды. Шулай ук салкыннан курыкмыйча дини белем истәргә килгән милләттәшләребез белән аралашты. Район үзәге саналучы Юкамин авылында татарлар элек-электән яшәсә дә, күп еллар мәчете булмаган. Шундагы мөселманнар сорауы һәм тырышлыгы, шулай ук республика мөфтияте ярдәме белән Аллах йорты 2018 елда салына. Шелтәрле капка алды көрәлгән, диварлары да кардай ак. Манарасында ярымайда кояш нурлары уйный. Биек болдырдан мәчет эченә узабыз. Кышкы зәмхәриргә исләре китмей, тәрәз төпләрендә гөлләр чәчәк атып утыра. Юкамин авылында мәчет салынганга 2 ел. Башта Ижауның борынгы мәчетен күчереп утыртмакчы булалар. Нигезендә шуның бурасы зурлыгында салалар. Әмма бүрәнәләрнең нык тузганлыгы ачыклангач, таштан яңаны күтәрәләр. Мәчетебез 18-нче елдан бирле һаман эшләп килә. Ишекләр ачык, намазлар, җомга намазларын уздырабыз мәчетләребездә. Ураза гаете, Корбан гаете шулай ук. Исмәгыйль Митюков 5 чакрым ераклыктагы Куркан авылыннан көн саен килеп йөри. Аның белән бергә хатыны Сәгыйдә Митюкова да дини белем үстәргә. Догаларны әби бабайлардан өйрәнгән без иде инде. Мен инде шунда. Менә грамматикага Альфия апабызны өйрәтә инде. Өйрәнәбез, йөрәбез, калдырмыйбыз. Дин сабакларында да шактый күрше тирә авыллардан 15 чакрымны узып килүчеләр бар. Юкаминда татарлар шактый яши, әмма мәчеткә йөрүчеләр әлегә аз. Бигрәк тә иратлар сирәк. Сәлимә Абашева район үзәге саналучы Юкаминда 40 елга якын гомер кичерә. Менә безнең ничек укуыбызны күрсәтсәгез, кызыгып безгә кушылучылар булыр әле ди. Үзе 2нче елын йөри. Альфия апага бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә безгә аны биргән, шундый яхшы аңлата. Йомшак, юатып, кына мактап, кына безне тота, бердә күңелебезне чиртмәскә тырыша ул бик. Быел укулар 19 гыйнвардан башланган. Мөгаллимәләре Альфия Халидова Ижаудан йөреп укыта. Удмуртиядә мәчетләр артуына куана, ә ерак авылларда мөгаллимнәр булмавына көенә. Бер вакыт мәчет әһелләре катнашында шул турыда сүз чыккач, сабаклар алып барырга үзенә тәкъдим итәләр. Җыйнак гәүдәле ханымны ерак арада куркытмый. Ижау Юкамин арасы 170 чакрымнан артык. Узган ел атна саен килсә, быел 2 атнага 1. Үзем белгән белемнәремне кешегә дә тапшырасым килде. Үзем белеп кенә тукталмаска.
Намазларны да кертеп 9-дан 3-кә кадәр шөгыльләнәләр. Укучылары тырыш, җирле диалект кына бераз киртә. Юкамин татарлары үзгә, бераз катырак шивәдә сөйләшә. Шуңа да Әлфия Халидова сүзләрне кат-кат кабатлата. Тиздән Коръәнне өйрәнергә күчәчәкләр. Аны дөрес уку тиешле ди ул укучыларына. Шулай ук туган телне өйрәтү кирәклеген дә әйтә. Улы апалары белә, ә менә инде балалары, оныклары рус телендә аралаша. Теләгем бар ни өчен дальше аларга карап калган бугында өйрәнә бит инде. Аларның бит әле калдырасы мирасыгыз нинди бар? Кемне калдыралар үзләреннән соң? Менә шуңа күрә әйтәсем киләдер, татар теле менә монда кирәк, укытучысы кирәк. Милли мәдәни автономия җирле хакимият вәкилләре белән очрашуда ул шул мәсьәләне күтәрде дә. Туган тел дәресләрен Ижаудагы кебек Юкаминда да мәчеттә башлап җибәрергә була. Ул вакытта балалар, яшьләр дә тартылыр иде. Хәзергә бирегә өлкәннәр генә йөри. Ә мәчетне ачу өчен җәйне көтәләр. Аңа кадәр ковидка бәйле хәлләр уңайыкка үзгәрер дигән өмет белән. Удмуртиядән Фәнзилә Зиятдинова, Назир Нигъманов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Мәчетләр ачучы ханым Кемерово өлкәсе. Ышанасызмы, ышанмыйсызмы? 2 көн җирдек мулла эзләп, югаттык бөтен нигъмәтне дә, муллаларыбызны да. Нурсултанның остаз әркәнчесе. Ювелир для меня это теперь моя профессия основная. Я думаю, что не поменяю уже до конца своей жизни. Әрәкәйдә ак калфак эшчәнлеге. Костюмнарны мин үзем куям. Калфаклар басам. Милләтнең олылыгын, абруен зыялылар билгели. Андыйлар билгеле күп булмый. Алар халыкның йөз аклыгы. Миңзифа Хәбибулла кызы Абдулова Кемерово өлкәсенең тере легендасы. Аның тырышлыгы һәм губернатор Аман Тулеев ярдәме белән Кышлау, Сарсаз авылларында мәчетләр төзелде. Бүген Миңзифа ханым нинди хыяллар белән яши? Үз хәбәрчебез Елена Софиуллина белеп кайтты. Изгелек ясамыйча үткән көн, мин аны көнгә санамыйм. Бу тик бушка үткән, кирәкмичә яшәгән көн дип уйлыймын. Изге эшләр эшләргә күңелеңдә булса, изге эш табыла. Миңзифа Абдулова озак еллар Кемерово өлкәсенең Сарысаз авылында җитәкче булып эшләгән. Үзенең кул астында эшләүчеләрне бик җаваплы һәм тәртипле хезмәткәрләр иде дип искә ала. Җирле татарлар тормышына гына хас шактый катлаулы проблемалар белән дә очрашырга туры килә аңа. Без килеп җиттек шундый вакытка, бер вакыт шулай кемнер җирләргә кирәк, юк мулла. Ышанасызмы, ышанмыйсызмы? 2 көн җирдек мулла эзләп, югаттык бөтен нигъмәтне дә, муллаларыбызны да. Бу узган гасырның 90нчы елларында була. Мәчетне торгызу идеясе белән илһамланган Миңзифа ханым авырлыклар алдында югалып калмый. Авылдашларының ышануы аңа дәрт бирә. Мәчет төзелеше бөтен халык эшенә әверелә. Шулай итеп, 1996 елда Корбан бәйрәмендә мәчет ачыла. Заһидулла Бикчантаевны имам, Рәшид Шәгъбиевны аның урынбасары итеп сайлыйлар. Советлар сабага мәчетне бетерделәр, школа булды. Без шул школада укыдык инде. 50 елдан башлап, да пенсия электриком башлап бирдем. Потом эти пенсия чакач. Менә мәчетле команда үтмәсәле, мәчет строиттек. Мизифга рәхмәт, бу команданы нәрсә. Бүгенге көндә мәчетнең имамы Казанда белем алып кайткан 23 яшьлек Җуманазар Умаров. В основном приходят бабайлар, дедушки, у которых вера очень крепкая. Обучаю арабскому языку, основам ислама. Шәхеснең кече күңел канатларында Мизифа Хәбибулла кызының исә алар бик нык, әле бик күп изге эшләр башкарылык. Бүген буаны бәйтергә бар. Яшьләр йөри мәчеткә. Хәзер яшьләр тартыла башлады дингә. Бик күп иләрдә ашлар үткәрәләр. Менә ничектер күңел эри башлады. Яз килгән, ни кебек, кояш чыккан кебек шулай. Кемерово өлкәсенең Сарсаз авылыннан Елена Софиуллина, Татарлар. Миңнебаев Альфред Фәйез улының тамырлары Башкортстанның Белорецкий шәһәренә килеп тоташа. Бала чагында ул гаиләсе белән Казакстан Республикасының Кыстанай шәһәренә күчеп килгән. Беренче белемен физик тәрбия укытучысы буларак ала.
Соңрак эшмәкәрлеккә кереп китә. Нәселләрендә тимерчеләр булуы ачыклана. Шул мизгелдән аның күңелендә нидер үзгәрә. Ул да турыдан-туры ук булмаса да шушы юнәлештә эш итә башлый. Бүгін Альфред Миңнебаев Нурсултанның остаз әркәнчесе. Аның эшләрен хәбәрчебез Таңсылу Насырова күреп кайтты. Работа ювелира начинается с плавки металла. Это самое первое, основное, что должен делать каждый ювелир. Плавится как золото, так и серебро, отливается специальные формы. Махсус формадан алгач металлны кислотага салалар, шунда ул суына һәм чистара. Металл суынгач зәркәнче булачак матурлык әйберләрен махсус җайланмада тәгәрәтеп эшли. Әйберләр шыма булсын өчен кыйммәтле металлны күп тапкыр әйләндерергә кирәк. Шуннан соң ул матур йөзек яки беләзек була. Ювелир для меня это теперь моя профессия основная. Я думаю, что не поменяю ее уже до конца своей жизни. Я наблюдал, видел, как это делается. Потом был интерес самому попробовать. И когда я попробовал, позже стало еще больше привлекать эта профессия. Альфред Фейс улының кыйммәтле бизәнү әйберләре дөнья буйлап сибелгән. Мәсәлән, бүген аның йөзекләрен Алмания, Израильдә киеп йөриләр, ә алка муенсаларын Нью-Йорк һәм Майамида салмый йөртәләр, һәм әлбәттә Казахстан, Россиядән дә сатып алучылар байтак. Часто бывает, что не идет рука, что-то не лежит, недостающая деталь, ты можешь долго идти к этому. То есть не всегда получается все очень быстро и скоро, как хочет клиент. Плюсы, когда результат приносит тебе удовольствие или радость клиенту, то это, наверное, самая лучшая награда. Ул үзенең укучыларын да кешеләрне матур әйберләр белән куандырырга өйрәтә. Ә иң тугры һәм тырыш укучысы әлбәттә улы Артур. 6 яшьтә Артур останың кул астына керә, ә 12 яшендә мөстәкыйль рәвештә туйга пар балдаклар ясый. Бүген исә ул остадан бер дә калышмыйча төрле авырлыктагы бизәнү әйберләре җитештерә. В дальнейшем я хочу также продолжать быть ювелиром и, возможно, даже взрасти папу. Сам по себе я такой человек, которому нравится сидеть и делать. Делать. Альфред әфәнде үрнәк алырлык оста. Шуңа күрә аны күптән түгел 5-7 сыйныфлар уку китабына оста һөнәр иясе буларак бастырып чыгаралар. Шулай ук ул бихисап бәйгеләр җиңүчесе һәм төрле хәйрия кичләре дә онырдан читтә калмый. Ә төрле ярминкә күргәзмәләрдә ешрак Альфред Фейс улының тормыш иптәше Алейса катнаша. Выставки по Казахстану проходят, также в Москве выставлялись его работы. Ювелирные украшения чаще всего пользуются спросом национальные, потому что это эксклюзив, это всегда индивидуально, это всегда особенно. Күптән түгел оста зәркәнчелекнең яңа тармагы гравировкалар белән мавыга башлый. Ягъни пыялага кулдан уеп матур рәсемнәр, сүзләр төшерә ул. У меня была идея нарисовать портрет человека. Я сделал несколько портретов. Подсмотрел это в работах других мастеров зарубежных. Очень интересная эта работа. Уеп ясау өлкәсендә Альфред Фейс улы алга таба да үсәргә ниятли һәм көн саен кулын шымартырга тырыша. Вакыт булса, тагын яңа зәркәнчелек тармакларын өйрәнәсем килә ди ул. Ә килеп чыккан матур эшләргә карап сатып алучылар да үзләрен көттереп тормас. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казахстан. Свердлов өлкәсе Түбән-Серга районы татар авылларының визит карточкасы. Ул милли бизәкле кием. Җирле осталарның күз явын алырлык кул эшләре һәр кемнең күңеленә уелып кала. Әрәкәй, Үрмәкәй, Шәкүр, Араслан, Акбаш, Уфа шигъре, Аккүлдә яшәүче кул осталарының хезмәте гасырлардан килгән борынгы бизәкләрне саклап калуда зур роль уйный. Иң мөһиме, милли киемнәр әле дә актуаль. Уралдагы хезмәттәшләребез дә бу эшләргә сукланып кайтты. Свердлов өлкәсе Түбән-Серга районы Әрәкәй авылында борынгыдан килгән гореф-гадәтләребезне күз карасыдай саклыйлар. Элек-электән Уралдагы татар кызларын кичкенә вакытларыннан ук кул эшләренә өйрәтә торган булганнар. Йола буенча 14 яшендә алар үзләренә бирнә һәм булачак ирләренә бүләкләр әзерләргә тиеш. Сандык тулы чигүл әйберләр кәләшнең хезмәт сөйчән икәнлеген испатлаган. Иң менә 18-нче гасырдагы күлмәкләр бу хатын кызларныкы. Үзләре чиккән алъяпкычлары, уенсак күлмәкләре менә. Хәзер яңадан яңа тегелгән кызлар күлмәкләре менә биредә сезнеке.
ашлыклары да бар. Озын шундай хорлап бу тегелгән күлмәкләр. Фольклор ансамблендә катнашучылар бик үзенчәлекле борынгы чигүле киемнәрдә. Авылда яшәүчеләр фикеренчә, татар халкының традицияләрен һәм гореф-гадәтләрен саклау бик мөһим эш. Шуңа да бүген милли киемнәрне музейда яки күргәзмә залларында гына түгел, үз киеме буларак та күрергә мөмкин. Ак калфак хатын-кызлар оешмасы чигү буенча мастер-класслар уздыра. Мин бу мәдәният йортка эшкә килгәч, 2 ел эшлим. Менә шунда үрәндем инде. Кайырга үрәттеләр, менә матур итеп калфак эшләдем, кайдым үзем. Бик ошойме монда эшләргә. Костюмнарны мин үзем куям. Калфаклар басам, күлмәкләр куям, алчыпраклар куям. 84 елны, 1994 елны беренче алчыпракны куйдым. Ашуннан китте инде каю. Бик яратам куярга. Безем шундый рәхәт аны куярга. Ак калфак оешмасының халык һөнәрләрен саклау юнәлешендәге хезмәте юкка үтми. Борынгы чигү үрнәкләре белән бизәлгән киемнәр хәзер дә популяр. Безнең Аркайга килеп, безнең кызларыбызның эшләрен күреп, кызыксынулар да бик күп инде. Безнең кул эшләр белән кызларыбыз татар эстраданың артистларына да күлмәкләр, косынкалар, шундый әйберләр заказ үтәгәнебез бар. Тоябыз, сизәбез, бу безгә бик әйбәт инде. Үзебезнең эшебезне бөтен шулай илгә тараткас инде безгә күңелле инде. Без настроение булып торалга, шулай күп итеп эшләргә. Узган елгы карантин вакытында да Әрәкәй авылының ак калфаклылары эшсез утырмаган. Интернет аша кул эшләре серләре белән бүлешкәннәр. Иң яхшы чигелгән сөлге яки ашъяулык дигән челленджлар үткәрәләр. Яңа елга тамбурлап чигү үрнәкләрен кулланып бәйрәм күлмәкләре тегәләр. Эльвира Хөснетдинова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.